Дүрт дус булган ди. Дүрт дус боларның төрле возрастта инде болар. Берсе бик үк яшь, берсе бик тә олы. Ну, болар үзара аралашкач, тотканнар да хатыннарын дүртесе бергә курортка озатканнар. Тегеләр киткәннәр дә малай. Бөтен мобильный телефоннарын сүндергәннәр дә. Бер атна буе связь юк. Ни берсе, ни берсе шалтырата алмый. Бер атнадан соң малай килеп төшкән, боларның һәрберсенә телеграмма хатыннарыннан. Һәрберсе бер генә сүз язган ди. Пиво. Ә нәрсә инде ул? Пиво, нәрсә инде ул? Киткәннәр почтальонка янына. Почтальон янына килгәннәр дә, аңлатып бир бу нәрсә. Теге иң яшеннән соң икән, сиңа ничә яшь? 25. Хатының да шул тирәдер, ну, 2 яшь, разница, не важно. Ага. Ә синең хатының болай дип язган. Приехала, изменяю, веселюсь, отдыхаю. Кызык икән, ә икенчесе минеке нәрсә дип язган, минеке дә пиво бит. Сиңа ничә яшь? Миңа 35. Ә, синеке болай дип язган. Приехала, изменила, вернусь, объясню. Өченчесе әйтә икән, ә минеке нәрсә, миндә дә бит пиво. Сиңа ничә яшь? Ну, миңа ни? 50 яшь. Хатын да шул киләдер, шул килә. Ну, синеке болай дип язган. Пытаюсь изменять, возможности ограничены. Теге карт әйтә икән, минеке нәрсә инде дип әйтә ди. Сиңа ничә яшь? Миңа 65. Ну, синеке болай дип язган. Синеке дә пиво бит, пиво. Синеке болай дип язган. Прошу изнасиловать, все отказываются дип әйтте.